Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Николаевка районы Татар Сайман авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Юсупов Мәүлид Яхия улына юллыйбыз. Бүген 3 октябрь көнне ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Рәшидә Рауфовна, балалары Марат һәм Эльвира, Ринат һәм Гөлия, Әлфия һәм Рөстәм, оныклары Мурат, Аделия, Ильяс, Тимур барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әтиебез кечкенәдән үк бик сабыр, тырыш, тыйнак, уңган егет булып үсә. Мәктәпне укып бетергән мизгеленнән үк диярлек ул җиң сызганып тормыш арбасын тарта башлый. Озак еллар колхозда тракторчы булып эшли. 2011 елдан алып мәктәптә сакчы буларак хезмәт куя. Гомере буе без әтиебез, тормыш иптәшем артында үзебезне бар җилләрдән дә ышыкланган итеп хис иттек. Чөнки ул гаилә башлыгы вазифаларын тиешле килеш үти алды. Ул барыбызны да чын аталарча яратып, хатынына җылы карашы, киң йөрәге белән мәхәббәт бүләк итте. Шуңададыр, без озак еллар кулга-кул тотынып, күпләргә үрнәк булып яшәп киләбез. Быелгысы елның октябрь аенда аларның бергә гомер сөрүләренә дә 42 ел тула. Шушы дәвердә алар безне 3 балаларын бик кадерләп, яратып үстерделәр. Өчебезне дә башлы күзле итеп, укытып, тиешле тәрбия биреп, олы тормыш юлына узаттылар. Кадерлебез безнең бик аралашучан, барысы белән дә уртак тел таба ала. Һәр вакыт бар кешегә дә ярдәм итәргә хәзер тора. Сөеклем минем, бүген синең матур туган көнең. Шул уңайдан ихластан сине котлыйсым килә. Бар йөрәгем түреннән чыккан теләкләрне бары сиңа җиткерәм. Гомер юлларымда тик син генә таянырдай ныклы тал тирәк. Гомер үтә, инде күпме еллар син генә дип тибә ул йөрәк. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Бу тормышның җил давылларыннан юлларымда саклап баручым, кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янучым. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сокланабыз, әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез. Без яратабыз сине, әтиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде. Моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй туган көнең. Нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Безнең өчен син һәр вакыт үрнәк, безнең өчен син һәр вакыт кирәк. Хөрмәтле Мәүлид Яхиевич, матур юбилеегыз котлы булсын. Якыннарыгыз юллаган күркәм җырны да бергәләп тыңлыйк әле. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül turmuşlarının ayaz kügen bәхетlerge kilerletirəsin Siygen yarın balaların kirek sina dostlar tuğanların her vakitte yakınlarının şad yüzlerin
табында ашлар бигрәк тәмле һәр вакытта якыннарның шат йөзләрен киләгел күрәсе тормышларның аяк бүген бәхетләргә киләләр төрәсе тормышларның аяк бүген бәхетләргә киләләр төрәсе бәхетләргә